Яшisi килә кемнәрдер җырлый, яшисе килә җан әрнеп җылый. Кемгә бирелгән озын гомере, ашыгып кылсын изге гамәлен, шөкер әйтеп һәр килгән көненә. Үтәсен намаз Аллаһ алдында, ризалык сорап мизгелләр саен, салсын тырышлык я бер Ходаем. Я Аллам, бирче барчабызга да, буйсынырга көч бер үзеңә. Жаннарны сакла адашулардан, сөенә барып хозуруңа. Тырыш булмаса жаны зарарда, картайгач калмый вакыт гамәлгә. Заралы жаны борчыла әрни, аяктан язгач үкенә башлый. Яшисе килеп жаны тырмаша, түшәк өстендә соңгы мезгелдә, ике кулын куш учына куша, күтәрә учын яшел йөзенә. Я Аллам, бирче барчабызга да, буйсынырга көч бер үзеңә. Жаннарны сакла адашулардан, сөенә барык хозуруңа. Хәлсез җисеме соңгы хәрәкәт, хәле юк беткән тәндә көч-куәт. Соңгы дугасын кыла үкенеп, ярлыка Аллаһ сорый үтенеп. Җан әзерләнә тәнә чителеген, мәңгегә ташла тиздән китүен. Кылган гамәле һәрбер төгүдә, зарыгып көтә кабер читендә. Я Аллам, бирче барчабызга да, буйсынырга көч бер үзеңә. Жаннарны сакла адашулардан, сөенә барык хозуруңа. Әдәмдә булган рухи торышы сынала соңгы мизгелләрендә. Шәһадә әйтеп җанын бирә алса, мөэмин яшәгән дөнья чорында.